Біздің қоямында барыбызда түрлі жерлерден, заводлардан, госучреждениялардан барыбызда жыйылабыз, сүйлөшөбүз, жырлайбыз, бийбиз, көңүл ачабыз. Biz mында уже күптән йөрибез, татар биюләрен биеп, җырларын җырлап. Безнең үрәтә Зөлфия апа, биюе дә аныкы, җырлары да аныкы. Мин эшләмим тимер белән, мин эшләмим агач белән, мин эшлим кешеләр белән, кешеләрнең күңелләре белән. Менә ул берсе яктан бик җиңел түгел, ә икенче яктан ул кызыклы да. Һәр кешенең үзенең характеры, һәр кешенең үзенең темпераменты, үзенең аның кызыклы нәрсәләре бар әйме. Һәр кешегә шулай менә юл табырга кирәк, йөрәгенә, күңеленә юл табырга, аларны бирегә чакырырга, аларны кызыксындырырга һәм алар шулай озак итеп безнең коллективта катнашып йөрүләрен, шундый мөмкинчелекләр табарга. Татар җырлары җырлаганда күңелдә шундай саф, үзеңне балачагыңны искә төшереп, авыл урамнары искә төшә. Мин авылда үскән кыз, су буеннан чиләкләр белән су ташып. Шуңа минең җырларым да гел дә авылны яратып, мактап җырлый торган җырлар.